Эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова, исәнмесез. Чыгарылыш башында Тасырның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгаларны барлыйк. 1941 елның 17 апрелендә Чистай районында бай нефть ятмасын табалар. Шунысы кызык, кара алтын көмү ятмасына сеңгән булган. Югыйсә бер ел элек Татар фәнни нефть конференциясендә уңай фаразлар белән сөендермиләр. Әмма геологлар шандыра, Башкортстан һәм Уралга караганда бездә кара алтын күбрәк. Нәтиҗәдә Тат геолог разведка оешмасы Лениногорск районы шыгыр ятмаларын эшкәртүгә кирешә. 1989 елның бу көнендә Алабугада 6 баллы җир тетрәү теркәлгән. Иртәнге 5 сәгать 22 минутта булган җир селкенүне хәтта күрше Яршаллы белән Менделеевскида да сизгәннәр. Бу соңгы 7 елдагы очракларның иң көчлесе була. Хәзер бүгенге яңалыкларга күчәбез безнең программада. Таиландтан Казанга кайткан туристлар 2 атна табиблар күзәтү астында карантинда булачак. У нас разработано 14-дневное меню. Мы работаем строго по нему. Шифаханәдәге гадәти булмаган шартлар турында Илдар Сафиуллин. Эшли генә түгел, яңара. Танакыда яңа җайланмаларны эшләтеп җибәрделәр. Шимал мәсьәләсе дә әйбәт хәл ителгән. Түбән Кама предприятиеләренең бүгенгесе турында Рәмзилә Гафиятуллина. Алдаулар арта, үтерүләр кими. Статистика как бикини интересно, что она показывает, но самое интересное то, что скрывает. Изоляция вакытында Татарстанда җинаятьләр ни өчен кимәгән, ә мошенниклар арткан. Айза Шаймарданов. Әлбәт уйык башлары галәмгә ашкан. Космонавты цепляются стопой, верхней именно частью. Гады уйык башлардан алар ничек аерыла? Филиза Хамидуллина белеп кайтты. Күрсәткечләр куанырлык түгел. Татарстанда тәүлек эчендә коронавирус секторының 16 яңа очрагы расланган. Бу мәгълүматны республиканың оператив штабы җиткерә. 2 очрак читтән кертелгән, 14 авырган кеше белән аралашу аркасында. Шулай итеп, бүген республикада чир расланган 144 кеше бар. Бүген тагын 7 кеше дәваланган. Шул ук вакытта Россиядә вирусны йоктыручылар саны 4070 кешегә артты һәм бу яңа антирекорд. Илдә барлыгы 30 меңнән артык очрак теркәлгән. Татарстан сәламәтлек саклау оешмаларының коронавирус йоктыручыларны кабул итәргә әзер булуы турында Рөстәм Миңнеханов бүген Владимир Путинга хисап тотты. Россия президенты видеоэлемтә аша медицина учреждениеләренең яңа шартларга яраклаштыру буенча киңәшмә үткәрде. Татарстанда барлык эшләрдә тәмамланган, авыручыларны 26 хастаханәдә кабул итәргә әзерләр. Анда 3000ннән артык өстәмә ятак бар. Шуларның яртысы ИВЛ ясалма сулыш алу аппараты белән җиһазландырылган. 4000ннән артык табиб, медицина хезмәткәрләре өстәмә укытылган. Шулай ук Татарстанда саклану чаралары һәм антисептиклар җитештерү җайланганын сөйләде Рөстәм Миңнеханов. На данный момент задействованы 12 госпиталей, почти на 1400 коек. Остальные мы можем развернуть в течение нескольких часов по мере потребности. Диагностика новой коронавирусной инфекции осуществляется в 10 лабораториях, в том числе 1 лаборатория частная. Түбән Камалыларга коронавирус киртә түгел. Бүген Таныка җәмгыятендә яңа җайланмаларны эшләтеп җибәрделәр. Хәзерге авыр заманда мондый вакыйгалар аеруча мөһим. Алар безне алга барырга өнди, ди президент. Нефть һәм химия тармагы предприятиеләренең бүгенгесе турында Рәмзилә Гафиятуллина. Всем пользуйтесь. Да, вы будьте аккуратны, потому что вы такие уникальные специалисты. Вас неким заменять, вы должны беречь себя. Президент Рөстәм Миңнеханов аларны алыштыргысыз кешеләр дип атый. Нефть-химия тармагында эшнең тукталганы юк. Коронавирус дип тә тормыйлар, яңа җайланманы эшләтеп җибәрәләр. Әлеге җайланма экологик чиста ягулык җитештерергә ярдәм итәчәк, сыйфаты халыкара конвенция таләпләренә җавап бирерлек. Моннан тыш бензин ясарга кирәкле чималны да күбрәк чыгару мөмкинлеге ачыла. Мы живем непростое время, но вот такие события, как сегодня, они дают вот такой хороший настрой. Кризисы приходят и уходят. Кризис киләдә китә, мондый корылмалар республикага хезмәт итүен дәвам итәчәк. Зур рәхмәт әйтәсе килгән. Чөнки безнең эшләребез бар. Шимал мәсьәләсе дә әйбәт хәл ителгән. Әле эшләгән өчен хезмәт хакында бирәләр. Нефть химиясы тармагында эшләүчеләр коронавирус белән көрәштәндә читтә калмый. Антисептик сыйыкча җитештерә башлаганнар, тәүлегенә 7 тонна ярым. Продукциягә ихтыяҗ зур. Берилешеннән волонтерларга да өлеш чыгарачаклар. Азнакайда исә битлекләр һәм саклану киемнәре тегә башлаганнар. Предприятие аена 3 миллион ярым битлек чыгара. Мы готовы и хотим развиваться и рассчитываем на государственную поддержку наших проектов. Мы
Ведем работу Министерства промышленности Российской Федерации в части того, чтобы получить меры федеральной поддержки для дальнейшего расширения производства вот этих материалов. Түбәнкам нефтехимның да туктап торганы юк. Дөрес хезмәткәрләрнең кайберләре өйдән торып эшли, 60 яшьтән өлкәннәре үз изоляция режимында. Авырудан сакланыр өчен сменаны да читтән генә тапшыралар. Уходящая смена подготавливает помещение. Смена тамамлангач, хезмәткәрләр бөтен өстлекләрне, идәннәрне юып калдырырга тиеш. Аларга дәгъва булмаган очракта гына икенче смена эшкә керешә. Шул рәвешле бер-берсе белән элемтәгә кермиләр. Узган ел изопрен мономер заводында яңарту эшләре башкарылган, нәтиҗәдә җитештерү күләме хәзер елына 333 мең тоннага җитә. Яңа этилен комплексында да төзелеш бара. Генподрядчик турецкая компания «Гимон». Вот пятно застройки, которое только что вам презентовали внизу. Президентка яңа пиролизм эшләрендә күрсәттеләр, алар җитештерү күләмен арттырырга мөмкинлек биргән. Безнең завод 600 мең чыгара иде этиленне. Бу эшләрне төзегәннән соң безнең уже даже план үзгәрде 616 меңгә. Соңыннан Рөстәм Миңнеханов компания җитәкчеләрен киңәшмәгә җыйды. Коллективны саклап калу һәм җитештерү куәтләрен киметмәү өчен кулдан килгәннең барысын да эшләргә кирәк. Президент шундый бурыч куя. Түбән Камадан Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казан дәүләт медицина университетының тулай торагында булды. Монда коронавируска каршы көрәшүче табиблар яши. Исегезгә төшерәбез, күптән түгел андый хезмәткәрләр эштән соң өйләренә кайтмаячак дигән карар кабул ителгән иде. Тулай торак 420 кешегә исәпләнгән, барлык бүлмәләрдә көнкүреш техникасы белән җиһазландырылган. Кухни, ну как дома, я считаю. Чайник, все есть, все работающее, холодильник. Коронавирус диагнозы куелган кешеләрне дәвалаучы 50 табиб вакытлыча Казан кунакханәсендә яшәячәк. Бүген мэр Илсур Метшин шунда булып кайтты. Табиблар белән аралашып яшәү шартларын карады. РКБның баш табибы Рафаэль Шәвәлиев әйтүенчә, табиблар үзләре кунакханәгә күчәргә була. Казанда тагын 2 кунакханә табибларны кабул итәргә әзер. Самое страшное, безусловно, сам вирус, сама инфекция. Иң куркынычлы әлбәттә вирус үзе авырып китү мөмкинлеге. Һәм халыкны хафага салып белер-белмәс таратылган мәгълүмат тагы да куркынычрак. Бүген Таиландтан Казанга Россия туристларын алып кайттылар. Алар ил шикләре ябылгач, аннан кайта алмыйча калган була. Хәзер 2 атна карантинда торырга тиеш. Бу вакытка аларны Казанның Ливадия шифаханәсенә урнаштырдылар. Монда 111 кеше, шуларның 17се балалар. Бүген иртән беренче медицина тикшеренүе уздылар, анализлар алдылар. Шифаханәдәге гадәти булмаган тормыш турында Илдар Сафиуллин. Шифаханәдә эшләүчеләр бүген вирустан саклаучы махсус киемнәрдән иртән Таиландтан кайткан 101 туристны кабул иттеләр. Монда алар 2 атна карантинда булачак. Ежедневный осмотр доктора. Табиблар көнгә 2 тапкыр тикшереп китә, тән температураларын да үлчәп торалар. Шунда ук документлар тутырыла. Барысы да тиешенчә оештырылды. Чит илдән кайтучылар шифаханә бинасының 2-нче, 3-нче һәм 4-нче катларында яшәячәк. Барысы да чиста пөхтә, һәркем күзәтү астында. Табиблардан тыш туристлар белән шифаханә хезмәткәрләр дә даими элемтәдә яшәү шартлары кунакларны сыйлау алар вазифасы. Ярдәм кирәксә, алар һәр чак әзер. Самочувствие нормальное. Үземне яхшы хис итәм, барыбыз да сәламәт, беребез дә ютәлләми. Монда яхшы гына килеп урнаштык. Оештыру дәрәҗәсе югары. Андрей Николаенков Калугадан чит илдәге курортта ял иткән. Таиландтан Казанга кайтучылар арасында ул да бар. В Калугу. Без Калугага кайтырга теләгән идек, ләкин барып чыкмады. Монда калырга туры килде. Очкыч Казанга бүген төнлә кайтып төште. Бортта Самара, Пермь, Киров, Пенза һәм Татарстан кешеләре. Калган пассажирларны Башкортстанга алып киттеләр. Бездә калучыларны исә тепловизор ярдәмендә тикшергәннән соң шифаханәгә алып килделәр. Монда керү өчен берничә тикшерү аша узу шарт. Һәркемне энә күзе аша үткәрәләр. Шифаханәдә ашау-эчүгә игътибар бигрәк тә зур. Барысы да төргәкләрдә ипи пакет içində булудан тыш контейнерга да салынган. Салат, җиләк-җимешләр, кайнар ризык ташула юк. Бу йогышлы авыруга каршы чаралар. Завтрак, обед, ужин 3 тапкыр. Безгә барлар китереп бирәләр. Без аннан соң үзебез монда ризык әйтәбез телешкә белән. Ялар үзләрен ишек шакыйбыз, алар үзләре чыгып алалар. Посудага одноразовый пакетка салалар, ишек төбенә куялар, без аннан соң җыеп ташлыйбыз. Коронавируска каршы саклану чараларыннан тыш шифаханә шул ук ял итү урыны булып кала. 2 кешелек бүлмәләр, суыткыч, юыну бүлмәсе, ятаклар. Бары тик тиешле кагыйдәләрне генә үтәү шарт. Туристлар монда май башына кадәр булачак. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда коронавирус иң күп таралачак чор май уртасы, әмма авырулар саны 13 меңнән артмаска тиеш. Пандемия вакытында безнең республика өчен уңай фараз шундый. Республиканың ситуатив үзәгендә белгечләр шундый математик модель төзегән. Алар фикеренчә, авыру таралмасын өчен өйдә утыру кирәк, әмма вакыйгалар башка юнәлеш алырга да мөмкин. Әйтик, Италиядәге сыман, андый очракта вирусны республиканың 350 мең кешесе йоктыра ала. Иң көчле чоры 23 майга туры киләчәк. Германия тәҗрибәсен исәпкә алсак, авыручылар саны 88 меңнән артырга мөмкин. Иң күп теркәлгән көне 26 май булачак. Әгәр дә авыру начар юл белән дәвам итсә, ковидтан көн сайын 200 мең кеше үләргә мөмкин дип фаразлый IT белгечләр. Мы получили, что пик. Россиядә коронавирус таралуының иң югары ноктасы 13 майга туры килер дип исәпләдек. Бу чорда бер үк вакытта якынча 250-260 мең кеше авыраячак. Татарстан турында сөйләсәк, 24-25 мең кеше. Әмма бездә ул соңрак 27 майларда күзәтелер дип көтелә. Әлеге куркырга иртәрәк дип белгечләр исәпләүләренчә, хәзер Татарстанда COVID-19 үз юлы белән тарала. Аны Италия яки Америка Кушма Штатлары белән чагыштыру дөрес түгел, бездә ул тынычрак. Нужно понимать, то есть то, что мы видим. Шуны аңларга кирәк. Хәзерге без ала торган саннар ул 2 атна элек кертелгән көрәш чаралары нәтиҗәсе. Димәк, һәр чикләү вирусның таралу юлын үзгәртә яки киметә, ярттыра. Һәр төбәк һәм һәр илдә ул үзенчә таралачак. 15 мартта Татарстанда коронавируслы беренче пациент теркәлгән иде. Димәк, коронавируска каршы бер ай дәвамында көрәшәбез. Шушы вакыт эчендә авыручылар составы ни дәрәҗәдә үзгәрде? Бу хакта Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина сөйләде. Если в марте месяце. Март айында коронавирус йоктыруның барлык очраклары да чит илдән кайтучылар иде. Аның симптомнары Татарстанга кайтып бер атна узгач ачыклана иде. Апрельдә вирус йоктыручылар авыру кеше белән элемтәгә керү нәтиҗәсендә артты. Гаиләдә зур булмаган коллективларда кеше аралашуын дәвам итә. Монда шуны искәртү мөһим, бер-береңнән чир йоктыру очракларының шулай күбәюе авыруның симптомнарсыз узуына бәйле. Татарстанда үз изоляция вакытында интернет аша алдаулар һәм урлаулар арта. Мошенниклар узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга активлашкан. Бу хакта бүген Ичке эшләр министрлыгы белдерде. Шул ук вакытта гомуми җинаятьләр саны кими. Үтерү, һөҗүм итүчеләр бермә-бер азайган. Тулырак Айзат Шаймарданов. Үз изоляция башлангач, әлмәттә яшәүче 40 яшьлек эшмәкәр мошенниклар кармагына эләгә. Ул изопропил спиртын отышлы бәягә алырга теләп, интернет аша заказ бирә. Килешү төзегәч 6 миллион сум акча күчерә. Берничә көннән соң алдануын аңлый. Җырчы Эльмира Калимуллина да мошенниклар капканына эләгә. Бер төн эчендә аның банк картасындагы акчасын урлыйлар. Мондый алдаулар соңгы айда бермә-бер арткан. Мошенниклар 2 тапкырга активлашкан. В период проведения режимных мероприятий с 19 марта. 19 марттан бүгенге көнгә кадәр 789 мошенниклык очрагы теркәлде. Бу узган ел белән чагыштырганда 348 очракка күбрәк. Гомуми вазгыятькә килгәндә, җинаятьләр саны киресенчә кимегән. Беренче чиратта үтерү очраклары азайган. Һөҗүм итүләр 47%ка төшкән. Апрель азагында 22 яшьлек егет кибетчене пычак белән куркытып акчасын алмакчы була, ләкин сатучы вакытында кызыл төймәгә басарга өлгерә. 1 сәгать эчендә аны кулга алалар. Үз изоляция вакытында җинаятьчеләрне ачыклау инде 98%ка җиткән. Обстановка за это время никуда не взлетела. Из-под контроля проходит. Татарстандагы хәл хукук саклау органнарының тулы контролендә статистикада үзгәреш күзәтелмәй. Бер афоризмны китерәсем килә. Статистика ул бик киң кебек. Иң кызыгы аның эчендә нәрсә булуы. СМС аша урамга чыгарга рөхсәт алуда да хукук бозулар бар икән. Полиция электрон рөхсәт кагазын тикшерүнең яңа ысулын уйлап тапкан. Люди просто стали хитрить, пересылать друг другу эти СМС-сообщения. Кешеләр хәйләкәрләнде, алар бер-берсенә кодларны җибәреп урамга чыга. Без хәзер үзебезнең кодировканы керттек. 12 номерлы кодта кайбер позициялар үзгәрәчәк. Әгәр ул саннар бу көнгә туры килмәсә, хукук бозу дип саныйлабыз. Эшкә барырга рөхсәт бирү кагазларында да хәрәмләшү бар. 27 мең кагазның дөрес тутырылмавын ачыклыйлар. 2 меңе ялган булып чыга. Татарстанда полиция һәм Росгвардия вәкилләре көчәйтелгән режимдә эшләвен дәвам итә. Айзат Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Сирәгрәк йөриләр, әмма күбрәк ашыйлар. Кибет хуҗалары сатып алучылар турында хәзер шулай ди. Үз изоляция чорында кибеткә йөрүчеләр 20%ка кимегән, әмма халык бер кергәндә кәрҗин тудырып әйбер җыюны хуп күрә. Азык-төлек запасы җитәрлекме һәм саклык чаралары ничек күрелә? Рәмзилә Гафиятуллина тикшерә. Кибеткә керүдән антисептик приборы бастыра безнең. Кулларны еш юарга күнектек кебек, тик менә битлексез йөрүчеләр һаман да очрый әле. Гәрчә кибет халык күп җыела торган урыннарның берсе булса да. Йөрергә куркмыйбыз. Гаилә белән бергә чыгабыз.
Маска киябыз, антисептик машинада бар. Дөрес, соңгы арада сатып алучылар кимеде диләр. У нас есть полный запас. Хәзер хәл тынычланды, азык-төлек запасларыбыз элеккедән дә күбрәк, чөнки ихтыяҗ кимеде. Кибеткә йөрүчеләр 20%-ка әзрәк. Сатып алучылар сирәгрәк килә, әмма бер алганда күбрәк сатып алалар. Уртача чекның суммасы 70% арткан көннәрдә булгалады ди җитәкче. Хәзер халык капчыклап карабыдай, дөгет, тукма җыюдан туктаган, күбрәк ипи, сөт, яшелчә, ягъни көндәлек ризык ала. Саклык максатыннан бер-береңнән метр ярым читтә йөрергә киңәш итәләр. Моның өчен иң кулай усул кибеттә арба белән йөрү. Аның озынлыгы нәкъ шул чама димәк, синең шәхси киңлегеңне берәү дә бозмаячак. Ишек тоткалары, кәрҗин, арба өстлекләрен һәр 2 сәгать саен сөртеп торалар. Пешкән әйберләрен һәр кайсы аерым төргәктә. Кулларының чисталыгына игътибар зур. Ә инде кибеткә барырга курыксаң, я иренсәң, кирәк әйбереңне китереп тә бирәләр. Хәзер Казанның сату нокталарында андый заказлар да арткан. Кеше әйтсәй, 12-гәме, 2-гәме, 4-гәме шулай заказларны ясап куябыз. Күрәсең, халык коронавирусның куркынычын таный башлады. Иң яхшысы барыбер өйдә калу. Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Пациентларны кабул итәләр, әмма куркынычсызлык чараларында күрәләр. Беркемгә дә отказ бирмибез, госпитализация. Онкодиспансер пандемия вакытында ничек эшли? Бу хакта Райла Вәлиуллина. Тасырның 100 еллыгына һәм бөек җиңүнең 75 еллыгына зур бүләк. Бүтән автобуслар арасында сразу күренә инде. Казанда җәмәгать транспортын ничек бизиләр? Яңартылган автобусларны Руслан Хусейнов та күреп кайтты. Татарстан Дәүләт Советының чираттагы сессиясе 23 апрельдә видеоконференция режимында үтәчәк. Бүген бу хакта президиум утырышында хәбәр иттеләр. Замана техникасы бүгенге шартларда да закон чыгару эшен оештырырга мөмкинлек бирә, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Депутатлар читтән торып Казан, Чаллы, Әлмәттәге махсус җиһазландырылган 6 залда эшләячәк. Ул көнне 27 мәсьәлә каралачак. Технические возможности современных коммуникаций позволяют нам это сделать в удаленном режиме. Они уже опробованы при проведении заседаний комитетов. Надо прямо сказать, что формат в целом удовлетворил и депутатов. Была возможность активно включаться в обсуждение всех вопросов. Республика онкология диспансеры гадәти режимда эшләвен дәвам итә. Тик сырхауханәләргә килүчеләр саны гына кимегән. Кайберәүләр кеше белән аралашмас өчен медицина учреждениеләренә барырга курка. Әмма онкология вакыт сузганны яратмый, ди табиблар, һәм вакытында килергән, ди. Доброе утро. Присядьте, пожалуйста. Операцияны әле кичә генә кичерсә дә, Оксана Матвеева үзен яхшы хис итә. Казандагы диспансерга Мәскәү өлкәсеннән үк килгән. Приехала, мне сразу сделали. Килүгә рентген белән үпкәләрне тикшерделәр. Бер нәрсә дә тапмадылар. Хәзер исә шәфкать туташлары температураны тикшереп тора. Көненә 70-тән артык операция ясаламында химия терапиясе, нур белән дәвалау, авыруларны кабул итү барда гадәти режимда. Продолжаем работать. Эшне дәвам итәбез, чөнки яманшыш диагнозы кеше гомере өчен куркыныч тудыра. Шуңа коронавирус белән бәйле катлаулы хәлдә дә дәвалауны дәвам итәргә кирәк. Алдан язылган пациентларны да консультация өчен килүчеләрне дә кабул итәбез. Әмма тикшеренергә килүчеләр саны азайган, кеше коронавирустан куркып калды, ди табиблар. Тик монда барлык саклык чаралары да күрелә. Шик-шөбһәгә урын юк дип ышандыралар. Элек диспансерда бахилы мәҗбүри булган булса, хәзер битлектә кирәк саклык чаралары коридорда да күрелә. Мәсәлән, ишек тоткылары һәр 2 сәгать саен эшкәртелә. Пациентлар арасында метр ярымлык дистанция булырга тиеш. Шуңа да хәзер 3 кешелек урында бары тик бер генә пациент утырала. Керер алдыннан һәр кешенең температурасы үлчәнә. Тагын бер куркынычсызлык чарасы читтән килүчеләр өчен карантин. Коронавирус инфекциясе күп булган җирләрдә, ул Мәскәү асты өлкәсендә һәм Санкт-Петербургтан килгән кешеләр безнең диспансерга ләккән инде 14 көнлек үтәргә тиешләр карантинны самоизоляция. Диспансерда дәвалану өчен хәзер дистанцион рәвештә язылырга була. Анализларны гына алдан биреп куясы. Онкодиспансерга килү өчен сырхаухана онкологы биргән юллама да җитә. Рәлә Вәлиуллина, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Казанның тире һәм венерология аурулары диспансеры кайда төзеләчәк? Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Поездлар сирәгрәк йөри, кайбер рейслар бөтенләй бетерелә. Бу көннәрдә Казан-Адлер маршруты буенча поездлар йөрү туктатылды. Пассажирларның күпчелеге Мәскәүдән кайтучылар. Коронавирус Казан тимер юл вокзалына ничек тәэсир итте? Илгиз Шәкүров шул хакта. Әлеге поезд Казанга Мәскәүдән килде. Элек көндә йөрсә, хәзер көн аралаш кына. Шулай да соңгы арада Мәскәүдән кайтучылар саны арткан.
Эш буенча бардыгызмы? Эш буенча жереге спокойно ярый. Ничек сакланасызмы? Сакланабыз инде үзебезнең әйберләребез белән, салфеткалар. Приехали. Балалар белән әни янына кайттык. Әлләни курыкмасам да, бу авыру узганчы Мәскәүдән китеп тору яхшырак дип уйлыйм. Битле кияр идек тә, алар даруханәдә юк. Здесь больше опасности. Мәскәүгә кирәк булганга эш буенча бардым. Монда күбрәк куркалар кебек, Мәскәүдә тынычрак. Казан тимер юл вокзалында вирустан саклану чаралары күптән кертелгән. Рейстан соң поездларны җыештыралар, табиблар озата баручыларны даими тикшереп тора, пассажирларның да тән температурасын үлчиләр. Введено новое положение по рассадке пассажиров. Поездда яңа кагыйдәләр кертелде. Хәзер купеда 2 кеше, плацкартта 3 кеше генә булырга тиеш. Гаилә белән сәфәргә чыгучыларга бу кагыйдә кагылмый. Алар юл буе бер купеда баралар. Гомумән алганда пассажирлар агымы күзгә күренеп кимеде диләр вокзалда. Шул сәбәпле поездларда хәзер аз йөри. Казан-Адлер маршруты мәсәлән бөтенләй туктатылган. Вокзалның үзендә дә санитар режим саклана. Хезмәткәрләр битлек һәм перчаткалардан араны саклау турында белешмәләр эленгән. Аудио игъланнар яңгырый. Основная работа у нас организована по факту встреч пассажиров. Пассажирларны каршы алуга зур игътибар. Мәскәү, Санкт-Петербургтан кайтучыларны мәҗбүри изоляция турында искәртәбез. Бу хакта белешмәләр таратабыз. Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан кайтучылар өчен мәҗбүри карантин 2 атна дәвам итә. Бу хакта карарны 14 апрельдә республика хөкүмәте кабул итте. Илгиз Шәкүров, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Юбилей символлары җәмәгать транспортында 9 майның якынлашканын Казанда йөрүче автобус, троллейбуслардан да сизәргә мөмкин. Аларга җиңүнең 75 еллыгы һәм ТАССРның 100 еллыгына багышлап махсус логотиплар ябыштыралар. Яңартылган автобуста хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов та йөреп кайтты. Бу Казанның 4-нче автотранспорт оешмасы. Монда көне буе автобусларга бәйрәм логотипларын ябыштыралар. Вак һәм пөхтәлек сорый торган эш. Махсус җайланма белән махсус кагаз кулланыла. Шуңа күрә бу эш буенча махсуслашкан оешмага мөрәҗәгать иткәннәр. Автобусның бер ягында ТАССРның 100 еллык юбилее сурәтләнсә, инде икенче ягы биек җиңүнең 75 еллыгына багышлана. Бүгенге яуган яңгыр да әлеге кагазларны куптара алмый, чөнки ул бикне һәм юышка бирешмей. Рафаэль Шихапов 75-нче маршрут автобусын йөртә. Хәзер аның машинасында 75 саны 2 тапкыр кулланыла. Маршрут номеры да җиңү юбилее да. Бер 5 көн уже йөрибез. Ак төстә булгач, ерактан әйбәт күренә алар. Бу авыр вакытларда кешеләрнең мотор автобусларны күрәс тоже күтәрелә инде. Настроенияләрдә күтәрелә. Казан буйлап шушлай бизәлгән 30 автобус, 10 трамвай, троллейбус хәрәкәт итәчәк. Юбилей символлары махсус стильдә ясалган. Башта бер төрле итеп эшләдек тә, бер автобусны бизәп карадык. Ул халыкка ошады, әйбәт кабул иттеләр. Быел җиңүнең 75 еллыгы тантаналары коронавирус шаукымы аркасында кичектерелә, әмма мондый символлар урынлы ди пассажирлар. Иткәнне белмәгән бала ул бит инде белми. Киләчәк аның өчен юк дип атала. Шуңа күрә бик тә кирәкле. Калган автобусларны киләсе атнада бизәп бетерергә тиешләр. Алар шәһәр маршрутларында ел ахырына кадәр йөриячәк. Руслан Хөснетдинов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Әлмәттә җитештерелгән уйык башларны хәзер космонавтлар кия. Шәһәрдәге фабрика аларны бәйләр өчен патент ала. Башта тәҗрибә рәвешендә ясалган партияны сынап карыйлар. Галәмгә очкан космонавтлар Антон Шкаплеров, Олег Артемьев, Александр Скворцовлар канәгать кала. Ни өчен бу уйык башлар белән Америка кызыксына башлаган? Филиза Хамидуллина белеп кайтты. Космонавты цепляются стопой, верхней именно частью. Уйыкбашның өслегенә силикон ябыштырыла. Космонавтларга шулай кирәк. Гади уйыкбашлар кигәндә, алар моңарчы аякларын иңгәтә торган була. Этим мы занимались больше года, разработали. Без моның белән 1 елдан артык шөгыльләндек. Модельне уйлаганда махсус бәйләү алымында исәпкә алдык. Алай уйыкбашлар тыгызрак килеп чыга. Аяк табаннарына йомшак булсын дип махсус урыннар булдырдык. Монда махсус бер алым һәм җиһазлар кулланалар. Уйыкбашларның авырлыгы размеры дарор уйный. Алар пычранмый һәм тузанланмый. Әлеге уйыкбашлар чыдан да әле аларның мамык җипләрдән бәйлиләр, аның составында эластан да бар. Шуңа күрә әлеге уйыкбашлар аякка сыланып тора. Алсу фабрикасында космонавтларга уйыкбашларны 2015 елда ук бәйли башлыйлар. В 2017 году мы получили патент. 2017 елда без бу уйыкбашларны җитештерү өчен патент алдык. 2018 елдан аларны даими рәвештә галәмгә җибәрә башладык. Космонавтлар аларны киеп сынап карады. Узган ел Әлмәт уйыкбашлары космоска инде рәсми рөхсәт алып оча, аларны галәмгә очыртырга яраклы әйберләр исемлегенә кертәләр. Союз МС-13 командиры
Александр Скворцов бу ыйык башлардан бик канәгать кала. Это фотография носков с МКС непосредственно. Әлмәт носкилары белән хәзер Америка кызыксына. Бу ил астронавтларының август айында космоска безнең ыйык башларына киеп ишүе ихтимал. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Һәм бүгенге соңгы яңалык синоптиклар һава торышының начарлануы турында кисәтә. 18 апрель көне Татарстанда урыны белән көчле җил чыгарга мөмкин. Вакыты белән аның тизлеге секундына 23 метрга җитәчәк. Коткаручылар җил чыкканда ачык урыннарда торырга, артык кирәге булмаса урамга чыкмаска киңәш итә. Шулай ук биек агачлар астында тормавыгыз хәерле. Коткару хезмәтенең номеры 112. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-амин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа шкаф купы алырга телисезме? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы шкаф купы кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгышта болытлы һава 7 градуска кадәр җылы. Циклон тәэсирендә республикабызда явым-төшемнәр көтелә, кайбер районнарда яшен булу ихтимал. Температура 1 градуска төшә, төньяк-көнчыгышта чыгышта 7 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида яңгыр һәм карлы яңгыр явачак. Алда көннәрдә һава шартлары әллә ни үзгәрми ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук сүрән көн көтелә, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы һәм явым-төшемле булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта яңгыр яву көтелә, 7 градуска кадәр җылы. Болытлар булмаса, кояшны ул хәтле кадерләмәсләр иде ди халык әйтемнәрендә. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә хәтта некроз стадиясендәге буыннарны торгызырга алынабыз. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә ышанырсыз. Казанда яңгыр явачак, 8 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 742 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар күңелле яллар сезгә. Исән-амин булыгыз.